Бер хатын иртә белән торып, инде мужигын ашатып, эчертеп, киендереп, озатып җибәрә эшенә. Артыннан ишекләрне бикләп, залга гына кереп җитә, ишеккә звонок. Петеш, кире кайтты мәллә бу дип барып ишекне ачса, тегендә любовник килгән. Ни инде любовникны кертми булмый бит инде. Любовник керә, тоже залга гына узып баралар, ишеккә тагы звонок. Все, мужик кайтты, хә икебезне дә бәреп үтерә. Әйдә, сине качырырга кирәк. Ап чыгып китә балконга. Ала капчык, капчыкка любовникны тыгып куя. Тыныч кына утыр, тавышланма, почмакка куя. Любовник утыра. Барып ишекне ачса, икенче любовник килгән тегендә. Урысныкы, Иван килгән. Иван инде залдан дальшерак спальный тирәсенә үткәндә ишеккә тагы звонок. Все, мужик кайтты, хә икебезне дә бәреп үтерә, качырырга кирәк. Ап чыгып китә балконга, ала капчык, тыгып куя любовникны, уже ике капчык утыра, тихо гына сиди. Барып ишекне ачса, өченче любовник. Әрмән килгән тегендә Гоги. Тегесе матур итеп мыекларын тарап, кепкаларын салып, пиджакларын салып, маташкан да тегендә ишеккә тагы звонок. Все, мужик кайтты. Точно бәреп үтерә. Әйдә киттек. Шул ук система, балкон, капчык, любовник капчыкта, балконда өч капчык тора. Ишекне барып ачса, действительно мужик кайткан. Мужик та нәрсәдер сизенгән сыман. Алай тегеләй болай балконга хәтле килеп җитә бит хәзер. Килеп җитә, тегендә өч капчык басып тора. Күреп алды. Хатын! Нинди өч капчык монда безнең балконда дип әйтә. Тегесе коелып төшкән кухняда. Турап маташа. Хәбәре үтерә инде ачып караса точно. Әни, күчтәнәч җибәргән, күчтәнәч, авылдан күчтәнәч җибәргән дип әйтә ди. Теща молодец инде минем. Теща боевой, ә? Кая нәрсә җибәргән дип иң беренче капчыкка китереп тибә. Тегесе дип җибәрә. А, теща молодец, сарык тыккан. Шашлык ясарбыз Алла бирсә. Ну-ка, бусында дип икенчесенә китереп тибә, тегесе дип. Теща боевой, минем молодец, тавыклар тутырып җибәргән. Аш пешеребез Алла бирсә дип өченчесенә китереп тибә, тавыш юк. Китереп тибә, тавыш юк. Инде аптыраганнан соң, ачудан чынлап, әйбәтләп китереп берне типкәч, тегендә әрмән түзми, капчыктан сикереп чыга да, Ты что, дурак, что ли? Молчит, значит, картошка, дип әйтте, ди.